Сәлам дуслар, бу Татарча подкаст милли һәм файдалы. Гөлзирә һәм Алсу без көндәлек файдалы, кирәкле һәм матур, безгә файда китерә торган гадәтләр турында сөйләшәбез. Ашау, күнегүләр, спорт, дәваниләребезне, әби-бабайларыбызның гадәтләрен искә төшерәбез. Гөлзирә безнең кунакта. Кем ул Гөлзирә? Хәзер таныштырып үтәм. Гөлзирә Гаязова 7 ел элек авыр диагноздан дәваланган. Шуннан соң күп укыган, үз сәламәтлеге турында күп өйрәнгән. Хәзер халыкара институтта белем ала. Кеше сәламәтлеген бер системага салып, төрле чирләрне берләштереп дәваларга өйрәнә. 3 елдан артык теләге булганнарны кадаклы тактага басарга өйрәтә. Дөрес туклану, баш мие эшчәнлеге, хәрәкәт, көндәлек файдалы гадәтләр һәм рухи сәламәтлек турында сәгатьләрчә сөйләшә алырлык рәхәт кеше. Сәлам Гөлзирә. Сәлам Алсу. Барыгызга да сәлам дуслар. Без үзебезнең подкастларыбызны дәвам итәбез. Һәм менә без узган подкастны дәвам итеп, бүген шулай ук сәламәтлек турында сөйләшәбез инде, ниндидер кирәкле булган шундый лайфхаклар дип әйтәбез бит инде, сезгә файдалы булган, гомумән тормыш өчен кирәкле, файдалы булган киңәшләр турында сөйләшеп китәбез. Алсу, ничек хәлләрең бүген? Узган подкасттан соң нинди уй фикерләрең, нәрсәләр уйладың, нинди инсайтлар алдың? Рәхмәт, хәлләр Аллага шөкер. 2 әйбер алып килдем мин сиңа бүген. Сорыйсым килә һәм бүлешәсем килә. Берсе, хәтерлисеңме, майлар турында сөйләшкән идек. Баш миенә май кирәк дип, һәм холестерин кайдан җыела дип, нәрсәдән. Син миңа шундый зур ачыш ясадың. Мин сыек майлардан, чиста майлардан холестерин җыелмый дип уйлыйдым. Син ул дөрес түгел дидең һәм бүтән майларны ташларга куштың. Хәтерлисеңме? Хәтерлим, әлбәттә. Ничегрәк биремне эшли алдың, юкмы? Менә булай килеп чыкты ул, бик табигый килеп чыкты. Өйдә май бетте. Ирем берничә тапкыр сыек май биткән икән, аласыңмы диде. Зәйтүн мае бар салатларга, ләкин теге кыздырып ала торган май бетте инде. Мин алмадым берничә көн, шуннан соң бу үзем алыйммы диде. Мен әйтәм, юк, алмый тора әле дидем. Нәрсәдә пешерәбез соң, нәрсәдә кыздырабыз дидем. Мен әйтәм, сиңа бу май нәрсәгә кирәк дип сорадым. Ул безнең коймак пешерә инде, якшәмбе көннәре. Менә шулай коймакка майларга аз гына табаны кирәк ди. Аннан соң әйтәм, тагын нәрсәгә кирәк. Тагын анда балык кыздырып алырга. Мен әйтәм, менә мин сары май алдым. Әгәр кыздырып аласың килсә, сары май кулланабыз. Башка әйберләрне духовкага куябыз дидем. Каралы, яхшы идея диде дә бу. Берничә тапкыр духовкага куйганнан соң әйберләрне инде мишкә, ул әйтә, каралы, моны бит кыздырып торасы да юк, тизрәк тә ди, тәмлерәк тә ди. Аннары өстенә май гына саласың да тәмле булды бит әле бу ди. Менә шулай табигый рәвештә сыек май безнең өйдә бетте. Карарбыз, бөтенләй булмас дигән сүз түгел инде, бәлки кирәге чыгарга мөмкин име. Май турында шундый әйтүем. Әгәр дә мәсәлән коймаклар, беленнәр пешерергә кулланасың икән, ул вакытта кокос мае алып та куллана аласың. Шулай ук бик тәмле була. Кокос маенда пешереп була коймакларны. Булай Гөлзирә тагын бер тапкыр искә төшерче, ни өчен без сыек майларга каршы булдык әле монда? Бәлки бүген генә тыңлый башлаган кешеләр бардыр. Әйе, менә бүген генә тыңлый башлаган кешеләргә алдагы подкастларны тыңларга киңәш итәбез, чөнки без анда бик кызыклы, файдалы әйберләр турында сөйләштек, көндәлек тормышта кулланылган һәм инде күптәннән кулланылып килгән көндәлек тормыштагы мәсәлән ниндидер продуктларны, ризыкларны без анда зарарлы якларын күрсәттек, инде аңлаттык, сөйләдек. Һәм менә бу сыек майлар рафинированный, чистартылган сыек майларны кулланмаска киңәш итәбез, чөнки алар бик зарарлы. Холестерин безнең башка хайван майларыннан, анда туң майлардан, сыер маеннан түгел, менә шушы майларда кыздырылган ризыклардан барлыкка килә. Әйе, бу теманы без тәфсилләп 3нче эпизодта сөйләштек. Дуслар, аны табыгыз, тыңлагыз. Гомумән бу барлык эпизодларны бер артлымы, бергәме тыңлап чыгу бик файдалы, шулай ниндидер тулы бер образ бирә. Гөлзирә, бүген мин синнән башка бер сорамакчы идем. Менә хәзер иртән танышымны күрдем дә, ул әйтә, борчылдыңмы әллә, йөзеңә чыккан ди. Менә бу йөзеңә чыккан әйбер, гәрчә бик тырышам инде йөземә чыкмасын дип, борчылулар бар инде алар име. Менә бу йөзеңә чыккан дигән әйбер, аны ничектер яшереп буламы? Яисә безнең йөзебез, безнең тәнебез эштә булган әйберне барбер күрсәтәчәкме? Әйе, бу бик зур тема һәм бик кызыклы тема. Шулай ук бу
akupunktur noktalar var bizim bütün tenimizde, kişinin bütün teninde, yüzünde de, arkasında da, algı yakta da, ayaklarda da, kollarda da, kulaklarda da, bütün yerde nendidir şunday bir noktalar var. Akupunktur noktalar dilerinde ana. Hem şu akupunktur noktalarga tesir edip biz hatta içki organları davalay alabız. Bu şunlapda bik zor tema, bik katlaulu tema. Lakin mine bu yüzüne çıkan digen gibere Tatar halkında ol şunlapda dürüseydir. Çünkü sağ selamet kişinin yüzü, gözleri anın eşittir balkıp durar. Yüzünde nur var diye biz bitin değil mi? Yüzün nurlangan, gözleri nur şeşe, yüzü nur şeşe diyen gibereler de var. Eğer de indi mine avru kişinin yüzüne korasan şunlapda ol nendidir burşu, sağır, gözlerde nur da bulmay, mine şunday tağın şulay mine bittegi bitşeler, minler, hatta mesela pigmentli piyatma diye bitin değil mi? Olar da bizim içki organlar bilen beyli bulgan avrularını көрсетip dura. Mine şuna göre nendidir kişinin avru var iken, onun mine bu alternatif vraçlar, hazırda vakta integratif vraçlar bitti, tabiplar bitti, biz bitinde olar şınlap da mine kişinin yüzüne korap, kişiye diyagnoz koya bilgen tabiplar da var. Ol min tege olay üzümünü onu bilgiç deyip elip hazırga vakıpta eğite olmayayım. Lakin şınlap da mine bizim yüzümüzde her kişi internetten korap bile ola özü turunda. Mesela akupunktura лица deyip andayım internetten akupunkturные точки в теле deyip jiyip akupunkturные точки в ногах deyip andayım qori olasız. Özünüzün mine şu hatta minlerde, hatta nindidir bitşeler andayım. Mine olardan korap kişiye şınlap da diyagnoz koyup bula. Onlar indi elbette analizler mine şu yüzüne korap, kişinin türlü bitinin, teninin tüsüne korap, kişiye analizler bildirirler, tabiplar bilgiçler, hem şunlap da olar dürüst bulup çıgadı. Yüzüne çıkan degende tağın bir neşte turunda etesim kiler, mesela küz tübü koralıp tura bizinin, değil mi? Kup kişinin. Şunday probleması var, eğer de ihtibar etsen. Küz tüpleri balalarda da bulurga mümkün, ulularda da zengerlenip tura diler, mi? Küz tüplerin zengerlengen deyip deyteler. Mine bu bizim büyürler bilen nendidir özgärişler var digenini anlata. Elbette yukusuzluk bilen de bilgi beyli bula olur, lakin kübrek şu büyürlerge ihtibar etirge kereginde. Bütün tenimizdeki noktalar, bizim iş organlarımızın sağlığı, selametligi için şınlap da tesir ete turgan noktalarını her kişi gündelik turmuşta özünün yüzüne, bitine, türlü kollarına, ayaklarına, şulay masaj yasap özüne fayda kitire ala. Bu bik katlaulu bulgan aybir tügül, bunun için bir köp bilim kirekmi? Oturgan jerde televizor koruysuzma, telefondan söyleşesizmi? Nersede bulsa işlep, bu onlarga, bütün bitlerimizge masaj yasarga kirek. Bu bik faydalı. Bunu bu kadın kızlarının bu kadın kızlarga maturluk içinde faydalı, hem şulay içki organlardagı proseslar içinde bik faydalı bulaşak. Gülzira, senin döweniň oturmydyr ema barmak buğunlaryny sanap tesbih ornuna. Eýe, min ebilerini hatırlayayım. Şulay oturganların, mine ol şulay olaryny tabii rewişde bu bir masaj bulup turgan indi. Buğunlar için, barmak buğunları için masaj bulup turgan. Hem barmak buğunları için ne tügül, hem içki organları için de, hem bizim bütün tenimiz şu akupunktur noktalar bilen kaplangan. Kızıksıngan kişi internetten şu resimlerini korap, özüne de diagnostika yasayalar, lakin diagnostika yasal birebir tabiplarga barıp, bilgiçler bilen dinleşleşirge, hem indidir özüne mesela boşçuğan eýber bar eken, o birekde olu yaştagi Kadın kızlarda görüneydi, mine şu pigmentli piyatma dibizin değil mi? Bitke çığa başlay.
Мында бауырга игътибар итәргә кирәк. Бауырны чистарту, анда бауырга игътибар итәргә кирәк дигәннең иң беренче сигналы. Tag'in bir so'rovim bor. Mana bu turli applikatorlar bor ema, turli hatto qo'daqqa bosu bizning Gulzira shu ishda bek zo'r bilgish, ham Alloh bersa qo'shanda bo'lsa uchrashib birga qo'daqqa da bosib qararmiz hali balki. Do'stlar, sizda bizni tinglagan kishilar bo'lsa, tilak bildirsangiz yozig'iz, balki mumkinlik joy nasib bo'lar ema. Shu qo'daqqa bosu turында biz kelasi epizodda ko'proq сөйләшербез. Gulzira нәрсә ул bir-ikki jumla bilan aytchi. Менә бу син әйтеп киттең бит, төрле аппликаторлар куллана халык дип. Бу аппликаторлар чынлап та безнең организмыбызга бик файдалы. Шу аппликаторларда йөрү, басып тору, утыру, яту аркаң белән име. Менә хәзер бит инде шушы кодак турында ишетмәгән кеше юктыр дип уйлыйм инде мин, бәлки бардыр да. Ләкин кодакка басу Россиядә бигрәк тә бик, Россиядә, Казакстан, Украина, тагын башка илләрдә, безнең теге элекеге СНГ илләрендә дип әйтим инде, бигрәк тә популярлашып китте. Һәм шушы кодакны куллану, менә шушы безнең акупунктур нокталарга тәэсир итү, турыдан-туры тәэсир итү һәм безнең шушы эчке органнарга массаж ясауны алыштыра хәтта. Шуңа күрә кеше бик күп файдасын күрә кодакка басуның, кодакка ятуның, утыруның. Мин үзем инде моның белән 2019 елның июненнән бирле таныш бу практика дип әйтелгәндәме, кодакка басу белән. Шуннан соң өйрәндем, Санкт-Петербургка барып дөнья рекордында да катнаштым. Шушы 90 кеше без бергә, ул вакытта 90 кеше бергә бер вакытта кодакка басып 1 сәгать 11 минут 11 секунд рекорд куйдык. Һәм бер кеше дә кодакның өстеннән ул вакытта төшеп китмәде. Шуңа күрә безнең 90 кеше ул вакытта рекордсмен булды дип әйтәсем килә. 2019 елда октябрьдә һәм шуннан соң инде бу кодакка басу темасы шундый бик нык популярлашып китте. Һәм кеше, мин үземнең кодакка басуымны Instagram челтәрендә күрсәтә башладым. Миңа кешеләр нәрсә соң бу, ни өчен кирәк, нәрсә бирә бу, нәрсәгә моны эшлисең дигән сораулар белән килә, яза башладылар, сорый башладылар. Һәм шуннан соң мин бу кодакка басу темасын өйрәнә башладым. Төрле миннән күбрәк тәҗрибәсе булган кешеләр белән аралашып, моның турында укып, шушы альтернатив медицина тарафыннан нинди тәэсире бар организмга, шуларны өйрәнеп, үзем дә хәзерге вакытта шушы теләге булган кешеләрне кодакка бастырам һәм моның чынлап та организм өчен бик нык файдасы булуын аңладым. Әйдә, моны киләсе эпизодка калдырыйк. Иң беренче басуыңны ничек хәтерлисең һәм берәр кызыклы факт әйт әле безгә. Иң истә калган берәр уй фикереңне. Иң беренче басканда бер тренинг үткәрделәр инде. Шул тренинг үткәрүче яшь ир-ат дип әйтик инде, аның окружениесе, аның янындагы кешеләр бөтенесе дә алар кодакка басалар иде. Һәм шушы тренингта кодак бар иде, бер кодак тактасы, кодаклы такта дибез инде. Теләге булган кешеләр басалар, менә шундый файдасы бар дип әйтте дә. Ул вакытта минем янымда минем якын дустым, минем әйтеп киткән идем бит инде элекеге подкастлардагы минем якын табибым да бар иде, без аның белән бергә идек һәм ул да бик күп белә шушы кодакка басуның файдалары турында. Һәм миңа шул да тәэсир итте, мин бастым бу кодакка. Мин анда 9 минут тирәсе басып тордым беренче тапкыр. Минем белән бик шундый кызык түгел инде, кызганыч ул вакытта минем өчен. Башка кешегә кызык, минем өчен кызганыч. Бигрәк тә 20 кеше сиңа карап тора, теге үземне ниндидер зоопарктагы маймыл кебек хис иттем мин. Бөтенесе карый, комментарийлар бирә. Минем тәнемдә шундый көчле ниндидер
reaksiyalar başlandı. Lakin min basıp durdum. Менә шушы иң авыр 5 минуты, 2-3 минуты, 5 минуты инде аны басып тора алдым. Һәм шуннан төшкәч, әйттем, мин башка бер кайчан да бу кадакка басмаячакмын дип. Һәм ләкин шушы үземнең дус, якын табибым белән интегратив медицина өлкәсендә эшләгән, аның белән сөйләшеп, башка табибларның моны үзләренең тормышларына, көндәлек тормышларына кертүен, кадакка басуны һәм шулай ук үзләренең пациентларына киңәш итүен укыдым, ишеттем. Бик күп шундый нәтиҗәләр саулык, сәламәтлек буенча. Һәм шуннан соң мин өйрәнә башладым. Әлбәттә, инде бер атнада узмады, мин үземә кадак заказ биреп, башка кыз белән моны эшли башладым, чөнки беренче тапкыр үзең генә кадакка басу бераз авыррак, бөтен кеше өчен дә җиңел бирелми. Ләкин үземдә менә нинди үзгәрешләр булганын, үзем нинди хисләр кичергәнемне, үземнең тәҗрибәм турында киләсе подкастта сөйләрмен. Бик кызык, бик зур рәхмәт. Әйдәм, бу сөйләшүне киләсе подкастка калдырыйк, чөнки моңа тагын әзерләнеп, рәхәтләнеп бер утырасым килә сөйләшеп синең белән. Яхшымы? Ярар, шулай ук, мәсәлән, тыңлаучылар арасында бәлки аларның тәҗрибәләре бардыр, кадакка баскан, алар үзләренең хис кичерешләре ничек булган, бу тәҗрибәләр өчен. Шуның белән дә бүлешсәләр, без бик шат булырбыз. Әлбәттә. Бу татарча подкаст милли һәм файдалы. Шираттагы эпизоды көндәлек файдалы гореф-гадәтләргә багышланды. Гөлзирә һәм Алсу сезнең белән бүгенгә сау буллаша. Безнең шираттагы подкастларыбызны тыңлагыз. Ошаган булса, дусларыгызга да җибәрегез.